Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле дин кардәшләребез, хөрмәтле милләттәшләребез. Аллаһ субханаһу ва тәгалә Коръән Кәрим китабында һәм пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи вәссәлам үзенең хәдисләрендә хәйрия эшләрендә катнашырга чакыра. Аллага шөкер, Казан шәһәре Ярдәм мәчете, Ярдәм хәйрия фонды Тормыш юлы исемле проектны игълан итте. Без бу проектта Мохтаҗ булган гаиләләребезгә, апа-абыйларыбызга, әби-бабайларыбызга үзебезнең ярдәм кулыбызны суза алабыз. Ярдәм мәчете инде күп еллар шушындый проектларны чынга ашырып бара. Киләчәктә бер-беребезгә ярдәм кулыбызны сузып, үзебезнең изге эшләребезне тагын да күбәйтеп яшәргә насыйп булса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.